Зур гаиләбездә яз башында бер-бер артлы матур тантаналар күп. Әмма бүгенгесе аеруча матур. Чөнки бердән ике бер туганыбыз, игезәк соңарларыбыз, Хөрия Шөкүр кызы Арифуллина һәм Харис Шөкүр улы Сайфуллин үзләренең 60 яшьлек юбилейларын каршылыйлар. Дип язганнар безнең тапшыруга апаларыгыз Фәрдәнә, Фәридә, абыларыгыз Илдар тормыш иптәше Зөлфирә, Гөлсинә гаиләләре белән. Игезәкләр табигать мөгъҗизасы. Әти-әни өчен икегә тапкырланган бәхет тә ул. Мәрхүмнәребез өчен генә түгел, без кардәшләре өчен дә сөеклеләребез олы шатлык, сөенеч һәм таянычка әйләнделәр. Кечкенәдән үк бергә үскән балалар бүген төрле төбәкләрдә булсалар да, артык ерак бер-береннән яшәмиләр. Хөриябез мәктәптән соң тегүче һөнәрен үзләштерсә, Харисыбыз Ульяновск шәһәренең авыл хуҗалыгы институтында белем алды. Аннары аны армия сафларына алдылар. Шул чак юллары аерылды да инде дияргә кирәк. Икесенең дә мәхәббәт юллары матур. Хөрия белән Мәрвәиз гаиләләрендә ике уллары Радик һәм Ленарны тәрбияләп үстерсәләр, Харис тормыш иптәше Венера белән уллары Рамис, кызлары Илнараны үстерделәр. Дөрес, балалары кышлар кебек үсеп җитеп, инде үз гаиләләрен булдырып, уллары Мәскәүдә, кызлары Санкт-Петербургта яшиләр. Бәхетле әби-баба итеп инде оныклар да бүләк иттеләр. Гомере буе Харисыбыз Иске Кулатка механика технология техникумында укытучы, балаларга тәрбия бирү буенча директор урынбасары булып эшләп килә. Аның хезмәтен җитәкчеләре һәр вакыт югары бәяли. Намуслы эшләве өчен төрле дәрәҗәдәге күп санлы почет грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнгән ул. Укучылары да аның төрле чараларда катнашып, призлы урыннар яулыйлар. Шулар арасында иң югары чара ул World Skills булды. Хөриябез дә безнең сынатмады. Гаиләсендә уңган куллы хуҗабикә, чын әни, яратылган әби дә булды. Эшендә шулай ук хөрмәткә лаек. Кызганычка каршы бүген бер ялгызы яшәсә дә, без туганнары аңа кайгыдан картаярга мөмкинлек бирмибез. Икесе дә алар бик тырышлар, булдыклылар, һәр вакыт ярдәмгә ашкынып торучылар. Игезәк сыңарың булу әлбәттә бик зур бәхет. Бер сүзсез аңлаучы, күңелеңне тоючы кеше игезәкләр өчен бүтән юктыр. Худайга рәхмәт, безнең шундый якыннарыбыз бар. Бүген икесен дә матур юбилейлары белән котлап, олы бәхет, шатлык сөенечләр телибез. Раббым, алдагы көннәрендә бер генә дә кайгы-хәсрәтләргә юлыкмасыннар. Бала-аныклары гел дә аларны шатландырып торсыннар. Без туганнар белән ешрак күрешеп, аралашырга мөмкинлекләр табып яшик. Без сезне бик яратабыз. Барлык ярдәмегез өчен дә рәхмәт укыйбыз. Гомерләрнең һәр көне кадерле. Тыныштан атуы зур бүләк. Шул бүләккә бүләк булып син дә яшисең гел изгелек түләп. Юбилейда нәрсә теләсәк тә алыштыра алмас саулыкны. Аллаһ насыйп итсен имән кебек какшамаслык саулык, байлыкны. 60 яшем тулды инде диеп, хафаланма, бер дә борчылма. Бәхетләргә күмелеп озак яшә, тигез, матур, тыныч тормышта. Бәйрәмнәрең кабатланып торсын, сүтелгәндә гомер йомгагы. Туганлыкны саклап, бергә-бергә каршылыйк без килер елларны. Сәламәт бул, озын-озак яшә, җирдә яшәү үзе зур бәхет. Пар канатың, балаларың белән, туганнарың белән гөрләшеп. Хөрмәтле Харис Шөкүрович һәм Хөрия Шөкүровна, матур юбилейларыгыз котлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Сизелмәгән аралар якынлыгы, олыгайгач олы бәхет, туганнарыңның барлыгы. Бер табында ашап эчеп, булганына сөенеп, бер әткәйгә ышангандыз, бер әнкәйгә сыенып.
Tırmış yollarında tuğanın bulğaş rəxət Bizini tuğanlı itkənigə Ətiyənigə min rəxmət Bir tabında şabışıb bulğanına suyunub Bir ətkəygə aşanğan biz Bir ənkəygə Qışlar, ey ғәзиз туғанларым Bir қияшқа қарап өстік Bir ағашны